Бәхетле очрак һәм бәхет эше. Әнә шул хакта сөйләшәбез бүген радио тыңлаучыларыбыз белән. Әгәр дә сезнең дә тормышыгызда әнә шундый бәхет эше бу дип куяр минутлар булган булса, языгыз безнең WhatsApp номер ачык 8917859591. Теге була бит тормышта очраклар, менә син Рөстәм сөйләп киткәнең бит әле, теге тегәрмәч чыгып оча дип. Теге задорно сөйлидер бит бер мәзәкне. Егетләр гир алып тәрәзәдән атып уйныйлар, люкны ватырм икән дип. Нәтиҗәдә кирип китә теге гире бер оста каттагы тәрәзәгә. Киләләр шул бүлмәгә керәләр, бу теге тулай торакта икән бу хәл. Керәләр һәм күрәләр теге гире суыткычның ине өстәге өлешенә кереп утырган матур иттереп, ишеген ватып. Тегендә тәрәзә ватык бит инде һәм ятак кырыенда егетләр басып торалар икән. Бик борчылып шундый агарып беткәннәр. Нәрсә булды дип сорагач, 5 минут элек шушы урыннан ятагын күчерде ул дип әйтә ди теге егетләр. Тәрәзә кырыеннан. Шундый очраклар һәркемнең тормышында булыры мөмкин. Юк, нигә нәрсә шул? Мәзәге кайдасың? Мәзәге юк. Бәхете шул бит инде күчергән. Очрагына ди, мәзәксез генә ди монысы. Дуслар, әгәр дә булса шушындый уртаклашыр сүзләрегез, фикерләрегез, языгыз WhatsApp номер